И то, как я здесь оказался. А, я тебя тоже помню. Ты же там крутился, который Овен. Ты думал, что ты просто Овен по гороскопу? Реально? И все? Сам было такое. Все. То, что запомнила. Это уже хорошо. Может, это тортик? Будет что-то? А вот тортик тоже. Бу кичне әйдәгез башлыйбыз. Шундый яхшы итеп урамда яңгыр ява. Бөтенсе язалар бүген кичә буламы, юкмы? Мин ничек булмас инде монда бит без помещениедә, бу помещениене су алып китмәс инде дип язам. Һәм безнең бүген кичә без табиб һөнәренә багышланган. Табиб инде ул иң кирәкле һөнәребез. Сез бөтенегез беләсез. Һәм безнең клуб Гиппократ шундый кичәләр һәр вакыт уздыра. Безнең инде бу традиция. Без бик зак җыелышмадык. Беләсез инде бу авыр вакытларны бөтенебез өйдә утырдык, ябылып, үз изоляциядә һәм бөтенебез үзебезне саклап, ябылышып утырдык дип әйтсәм дөрес була бит инде. Һәм менә бу чарада без инде хәзер җыелыша башлыйбыз. Бу безнең шундый көзнең беренче җыелышы кичә. Табибның иң кирәк һөнәр икәнен бөтенегез беләсез. Һәм бөтен кеше хәзер нәрсә булса да табибка беренче кеше кем булса, инде ул табибка бара. Һәм шуңа күрә безнең менә шундый клубның барлыгына мин бик шат һәм бөтен булган кешеләр янымда, алар һәм бөтен булган Мәскәүдә татарлар, башкортлар, шуңа да бик шатлар. Алар һәр вакыт язалар безнең менә шундый сферада табиблар бар микән дип. Һәм аларга рәхмәт бик зур. Алар бар бездә һәм безнең клубта бар. Безнең клуб турында без әле күбрәк сөйләрбез. Безнең клубта без бик дус, без бер-беребезгә һәр вакыт булышабыз. Анда хәтта без эшкә урнаштырабыз. Безнең һәр вакыт безнең клубыбыз ачык. Безнең иң төп клубның максаты инде ул әлбәттә берләштерү, бер-беребезне без бергә аралашып, бер-беребезгә булышырга. Һәм шуңа да карамастан без шулай дип онлайн булса да безнең группа бар, команда юк, без аларны кушабыз бүген. Булмаса безнең Гиппократ клубында күбесегез бармы? WhatsApp'та бар безнең шундый төркем. Бөтенегез бармы? Все вы учили латинский, и вы знаете, via est vita. Дорога – это жизнь. То есть движение – это жизнь. Но двигаться можно по-разному, да? Оказывается, можно шевелить мозгами или хлопать ушами. Вот в данном случае собрались те, кто шевелит мозгами. Вы знаете, меня переполняет гордость, сколько наших ребят поступили в ведущие вузы страны. Тут Пироговка, Сеченовки многие, да? И выбрали такую профессию. Между прочим, һәрбер милләткә үзенә бер төсле, үзенә бер хас һөнәрне сайлый икән һәрбер милләт. Мәсәлән, әрмәннәр читек тегә, грузиннар ништейләр, профессиональные квартирные воры, оказывается, я прочитала, да? Ну и рестораторы, конечно. А меня татар халкы, татар кызлары, татар җегетләре табиб профессияләрен сайлап алалар икән еш кына. Военныйлар безнең арадан чыккан күбесе. Үземнең улым полковник военно-воздушных сил, да? Нефтянка – это татары в основном. Оказывается, вот для каждой нации характерная избирательность такая. Значит, вот такие вот моменты. Значит, бәгъркәйләр, мин һәр вакыт шундый фикерне кабат-кабат әйтәм. Һәрберебез нинди нәтиҗәләргә җитешкән, нинди дәрәҗәләргә менгән,
әйбәт кенә, төп кенә үз эшен үзгәрткәнме, ничектер, ыстарганмы үз эшендә. Кайсыбыз гына нәрсә генә эшләмәсәк, аның бөтенесе дә халкым хәзинәсе. Менә бер татар җегете начар хәлгә эләккән дип телевидениедә әйтәләр икән, бөтенебезгә дә күңелсез. Ишетәбез икән, татар җегетләре, кызлары, татар кешесе шундый эшләр кырган дип, без горурланабыз. Шуңа күрә һәрберебез нәрсә эшли, ул безнең барыбызның менә халкым хәзинәсе. Шунлыктан, балакайлар, махсус терминнар күп булгач, мин русча әйтеп узам үземнең титулларны. Все-таки это наше общее достояние. А с другой стороны, выясняется, что со мной, оказывается, очень даже можно поговорить. Значит, я доктор медицинских наук, заслуженный врач Российской Федерации, изобретатель СССР, профессор социальной медицины, экономики и управления здравоохранением, изобретатель СССР, я сказала, член Союза журналистов России, я пишу и художественную литературу, академик Российской академии естественных наук. На сегодняшний день, несмотря на свой уже такой возраст, меня вновь и вновь две ведущие академии переизбирают, и я легитимный действующий профессор. РМАНПО, Российской медицинской академии непрерывного профессионального образования, это бывший Центральный институт усовершенствования врачей, да, головной институт. И я профессор Федерального медико-биофизического центра имени Бурназяна. Опять-таки бывшее третье главное управление Минздрава СССР, и я веду кафедру министра, то есть руководителя Федерального медико-биологического агентства, поскольку ему самому совершенно некогда, а сейчас он вообще стал губернатором Коми республики, понимаете? Так что 11 лет эта кафедра на мне. Так по жизни случилось, что я закончила 5 институтов и магистр юриспруденции. Друзья, это не просто украшательство или коллекционирование, жизнь заставляла, училась, занималась и шла дальше. Коллеги, я эти вот титулы перечисляю для того, чтобы вы знали мои возможности, в чем, значит, я вам помогаю по жизни. Значит, это получение сертификатов по всей номенклатуре врачебных и сестринских специальностей. И на всякий случай, сегодня все студенты, как на подбор, очень хорошо. А у нас же были медицинские компании, врачи, да. И я тоже говорю, что у меня совместно с моим младшим сыном, старший вот военный, полномочный представитель начальника вооружений всей страны, кстати говоря, тоже наше с вами общее достояние и общая гордость, я так считаю. А младший сын, значит, у меня входит в российский реестр арбитражных управляющих. Это все говорится для того, чтобы кому, чем мы можем быть полезны. Вот для чего это говорится. Друзья, это вопросы банкротства, и кому-то из нашего клуба мы уже помогли разрулить долги. Кто кому должен, или ему должны, или он. Это все, так сказать, юридически разруливается, друзья. Вот таким вот образом. Итак, коллеги, вот что из себя представляет наш клуб. Анарсын, конечно, безнең төп максатыбыз үзебезнең милли җаныбызны саклап калырга. Бер заман бер апа миңа мөрәҗәгать итә. Балакаем, татардыр син, синнән мөселман нуры чыгып тора ди. Менә шул мөселман нурын сакларга безнең төп максатыбыз клубыбызда. Тагын бер әйтеп узасым килә. Бүтән институтларда эшләгән минем һөнәрдәшләрем, то есть коллеги, преподаватели, татар икәнемне белгәч әйтәләр: "Ой, татар балалары, шундый тырыш, шундый акыллы татар балалары, шундый әйбәт укыйлар" дип һәрвакыт әйтеп узалар. Менә без шундый булып, үрнәк булып калырга тиешбез. Sanda minut sayıktın sanda Yüreğine bal seni yazmış böyle uynama İre utar bal, ire utar bal Kabire utar Yazlıkta ire kal Yazlıkta ire kal Dövbe öperde Ste yazakla Sözle biklep koyuyor
benim yanımda tışkırma. Ha ha he he iki bitti çıkıp git. Ha ha he